Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Хөрмәтле хәзрәтләр, хөрмәтле абыстайлар, абыйлар, апалар. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Раббыбыз субханаху ва тааля шушы җомга кичләрен мөбарәк кылсын. Раббыбыз Аллаһ һәрберегезгә бәхет, бәрәкәт бирсен. Раббыбыз Аллаһ шушы менә вагазьгә дип туздырган вакытларыгызга мең мәртәбә күбәйтеп әҗер-савапларын бирсен һәм һәрбер вакытта гомерегездә бәрәкәттә, уңышта булырга насыйп итсен. Әлбәттә, җәмәгать, яңа әйбер әйтмәм, сез белә торган нәрсәләрне иң беренче үземә искә төшереп һәм шуннан соң, иншалла, һәрберегезгә вагазь булсын иде, я Раббым. Әлбәттә, әкерен-әкерен без бик мөбарәк булган, бик олы кунакны көтәбез. Озакламый, иншалла, килеп җитәргә тиеш. Раббыбыз Субханаху ва Тааля һәрберебезгә шуны күрергә язсын. Шушы Рамазан аен каршы алып, иншаллаһ, Раббыбыз Аллаһ ризалыгы өчен гыйбадәтләрен кылып яшәргә насыйп итсен инде, я Раббым. Әлбәттә, җәмәгать, ураза турында бик күп вәгазьләр сөйләнгән, менә шушыларга таянып искә төшерик. Иң беренчедән, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы айны бөтен айларның султаны ди. Шушы айны ул уммәтнең ае ди Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ягъни бу безнең ай. Һәм шушы ай зур фурсәт, чөнки бик куркыныч сүздә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә искә төшерә. Бик авыр хәлдә булыр ки, шул кеше ди, кем уразаны күреп, ураза вакытында яшәп, Алланың рәхмәтен алмаса ди. Карагыз, җәмәгать, менә без монда кемгә ничә яшь? Әмма 33 елда шушы Рамазан ае бер түгәрәкне ясый. 33 елда әйләнеп чыга, ягъни менә апрель, Алла бирсә, 13 апрель булса, 33 ел элек нәкъ шушы вакытларында башланган иде ураза. Һәм җәмәгать менә һәрберебезгә, әгәр дә безгә 90 яшь икән, без өч мәртәбә менә шушы вакытта уразаны күрдек. Ягъни һәрберебез ничә Рамазанны яшәдек, ничә Рамазанны күрдек, күпме гаетләрне күрдек һәм Алла сакласын, әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алмадык икән, без зур кайгыда булабыз. Алла сакласын, җәмәгать. Алла сакласын, Раббыбыз Субханаху ва Тааля шушы безнең аен, уммәтнең ае дип пәйгамбәребез саллаллаһу аны сарыф, исраф итәргә язмасын. Аның бөтен фазыйләтен, бөтен савабын, бөтен бәрәкәтен Аллаһ Тааля алырга насыйп итсен. Алырга насыйп итсен, җәмәгать, һәрбер менә килгәндә дә Радиф хәзрәт сөйләгән иде, менә шушы айда күп әйбер эшлисез. Әлхәмдүлилләһ, менә шушыны җәмәгать без һәрберебез, менә безнең гаиләбез, мәсәлән, шәхси менә минем Хайруллин гаиләсе шушы Рамазанга ничек әзерләнә? Әмма без нишлибез? Балаларыбыз белән, оныкларыбыз белән көтәбезме, юкмы? Ничек шушы айга, бөтен айларның султанына, шунда бит җәмәгать әле Кадер кичәсе бар. Мең айдан да хәерлерәк булган кичә дә бар, бөтен кичәләрнең иң бөек кичәсе. Ничек без аны көтәбез, җәмәгать? Әзерләнәбезме, юкмы? Әйе, аны телевизор күрсәтә, аны газетлардан укыйбыз, радиодан сөйлиләр, менә вәгазьдән сөйлибез. Ә менә шәхси үзебезгә кайтыйк, җәмәгать. Менә мин, минем гаиләм. Чөнки Аллаһу субхану ва тааля Коръәни китабында нәрсә ди? Истәгазу билләһ, ибдә би нәфсик, үзеңнән башла ди. Менә үзеңнән. Бөтен эшләрдә, мәсәлән, корбанны чалдык, өчкә бүләбез бит шушы корбан итен, шушында беренче өлешен үзеңнән башла, яхшысын да үзеңнән башла, башка әйберләрне дә җәмәгать без үзебездән башлыйк. Әйе, без күрәбез, мәдрәсә әзерләнә, без күрәбез, мәчетләр әзерләнә, без күрәбез район, без зур әйберләрне күрәбез, күршене дә күрәбез. Менә әкрен-әкрен үзебезнең күзләребезне ачып, үзебезне күрә башлыйк. Рамазан да шунарга өйрәтә җәмәгать нәрсәдән? Чөнки менә уразаны тоткач, хәтта менә тәһарәт алганда, авызыбызга су алганда йоттыңмы, юкмы, Алладан башка беркем белми. Шулай бит? Шуңа күрә ураза тота кешеме, юкмы, беркем белмәскә мөмкин. Ул качып ашарга да мөмкин, су эчәргә дә мөмкин. Алладан башка беркем аны күрми. Шуңа күрә менә ураза бу без үзебезнең нәфсебезне кулга алып, үзебезнең җаныбызга тәрбия биреп, үзебез өстендә эшләү. Ә ирләр менә монда беренче рәтләрдә утыручы ирләр, без җәмәгать, әлбәттә, үзебез өчен дә җавап бирәбез Алла алдында, шулай ук без гаиләбез өчен дә Алла алдында җавап бирәбез. Раббыбыз Алла алдында, ягъни җәмәгать Аллаһу субханаху ва тааля һәрберебездән сораячак, Рөстәм, син нишләдең? Менә гаиләңне шушы уразага әзерләдеңме, юкмы? Шуңа җәмәгать без аны онытмыйк. Менә иң беренчедән менә шушы ике атнадан әзрәк калган вакыт, әмма шунда менә үзебезне, рәхмәт, менә балалар белән килдегез, оныклар белән килдегез, менә шуны без әзерлик. Төрлечә, әлбәттә, җәмәгать әйтергә мөмкин, хәзрәт, аларның вакытлары юк бит, ул гел эштә, гел укуда, сессиясе, тегесе, бусы. Әлбәттә, җәмәгать, бу дөнья фәни дөнья, бу дөнья алдый торган, эшләтә торган дөнья. Аның турында Аллаһ Тәгалә дә Адәм алейһиссәламгә нәрсә ди? Кайчан Адәм алейһиссәлам тәүбә кылып, Я Раббым, безне гафу кыл дигәч, Я Рабб, Аллаһ Тәгалә тәүбәсен кабул итә, гафу итә, ләкин барыбер җиргә барасың. Шунда Адәм алейһиссәлам нәрсә сорый? Раббым, син үзең миңа өйрәттең нәрсә ярый, нәрсә ярамый. Балаларым, менә без каян белербез? Пигамбәрләр киләчәк, ди. Өйрәтәчәк, ди. Шуңа җәмәгател мөслимин бу дөнья фәни дөнья, бик тиз үтә торган дөнья. Әлбәттә, без уку да кирәк, эш тә кирәк, бөтен нәрсә кирәк. Ләкин әгәр дә без үзебез рухи яктан, балаларыбыз, оныкларыбыз рухи яктан дөрес булмасак, Каты итеп диндә тормасак, бу эшнең дә бәрәкәте булмас. Бу вакыт та пуф итеп юкка чыгар. Бу әти дә өйгә кайтып, Карале, күпме чаптым, күпме эшләдем, бу телевизорны да алдым, шифоньер да алдым, өй дә салдым, ә балалар кайтмый, хәлне дә белми. Хәлне дә белми. Шуңа күрә, җәмәгать, менә без әле мөмкинлек булганда, алдап, майлап, киндерлар белән, чупа-чупслар белән, ничек булса да, менә үсә торган бала-оныкларыбызга без шушы тәрбия эшен, менә уразага әзерләнү эшләрен үз эшлик, җәмәгать. Әлбәттә, сез аны эшлисез, менә Коръән конкурслары үтте, башкалар, Аллаһ кабул кылсын, ләкин ул район, ул мәчетләр, ул мәдрәсә, ә менә мин, Мин җәмәгать. Менә һәрберебез гаделле булып, без бит менә Алланың рәхмәте белән теге алдарга ярамый гөнаһ дип беләбез. Әмма без аны күз алдыбызга китерәбез, менә алдау, мәсәлән, мин Радиф хәзрәткә алдасам гөнаһ. Ну, без бит үзебезгә алдыйбыз. Үзебезне алдыйбыз җәмә. Ярар әле вакыт булыр, әле итәрбез, әле вагазлербез. Менә хәзрәт әйткән инде бит, җомага китерергә кирәк. Алла бирсә йөрербез, әле Алла бирсә бергә барырбыз дип. Ләкин менә бу үткән бара торган инде, я Раббым, үтсен, бу чир безгә күрсәтте бит аны. Кешегә өч көн генә шалтыратмыйсың, аннары шалтыратсаң трубка алучы юк. Юк. Ул бит безнең туганнарыбыз да, безнең якыннарыбыз да, шәкертләребез дә, мәчеткә йөрүчеләр дә, йөрмәүчеләр дә бик күп корылды бит җәмәгать. Бик күп корылган. Шуңа күрә вакыт без аны сизмибез. Без үзебезне әле булыр, әле укырмын, әле йөрермен, әле алып барырмын, әле оныклар Алла бирсә җәй көне кайтырлар, иншалла аларны лагерьләргә йөртермен дип үзебезчә көтәбез, сузабыз. Ләкин җәмәгать менә уразага Әле вакыт бар, әзерләник. Шалтыратып, телефоннанмы, ничекме, Улым, бәләкәй булса да, син уразага әзерләнәсеңме? Әйе, бабай, әзерләнәм, дип әйтсен. Ничек, әлбәттә, хәзрәт, ничек ураза тотсын? Аларга бит әле ярамый ураза тотарга, зыяны була. Мәсәлән, миндә дә төрле балалар бар бит. Бәләкәйләрнең уразасы көндез конфет ашамыйлар. Вот теге татлы әйбер көндез ашамыйлар. Ашамыйлар. Шуның менә шундый уразасы булсын. Менә бер көнне чәй эчеп утырабыз. Шунда э, уртанчы малай сорый, әтием ди, ураза качан? Уже әзерләнә, теге конфет булмый. Әмма белә. Кич белән генә, иртән белән генә булыр, Алла бирсә. Менә иншалла, иншалла, җәмәгать, әлбәттә, төрле юллар белән менә һәрбер гаилә, һәрбер кеше үзенчә. Һәрбер, мәсәлән, бер методика икенче кешегә туры килмәскә мөмкин, икенче балага туры килмәскә мөмкин. Менә аны сез үзегез күреп, белеп, ләкин төп ният нәрсә, бала, онык, үзебез дә шушы уразаның дәрәҗәсен аңлап, аны яратып, менә кадерле кунак килә. Карале, бу әти теге конфет ашама дип миңа теге акырмый, ә кич белән улым бергә конфетлап, пироглап, менә әниең пешерә бит, иншалла, ифтар авыз ачабыз. Менә әзрәк-әзрәк күчтәнәч итеп күршегә дә кертербез. Ул бит бөтен-бөтен менә шундый гадәтләр бездә булды бит, җәмәгать. Бәлки Кукмарада саклангандыр, ләкин күп җирдә сакланмаган. Менә Расулыбыз әйтә бит, аш пешергәндә дә суны күбрәк сал ди, шурпасы күршеңә дә җитсен. Менә чын ихлас күңелдән үзебезгә җавап, менә эчтән генә җавап бирегез. Ахыргы тапкыр берәр өчпочмакмы, нәрсәме өйдә пешергәндә күршебезгә кайчан керттек? Шулай менә, җәмәгать. Үзебезне алдыйбыз. Менә үзебезне алдамыйк. Үзебезне алдамыйк. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва аннары шушы өммәт ае дигәч, кушып җибәрә ул бәрәкәт ае. Чын җәмәгать, менә әле мәчеткә йөрми торган кеше бәлки ул бәрәкәт дигән сүзен аңламаска мөмкин. Менә гади кешегә мин аны ничек аңлатам? Сез өйгә кайткач аш ашыйсыз. Булгалый бер теге тәлинкәне ашадыгыз, ике, өч тәлинкә барыбер ач каласың. Булгалый әзрәк кенә каптың, тукландың. Менә әйтәм, аны күзең белән күреп булмый. Материальный әйбер түгел ул, аны үлчәп тә булмый. Теге өч тәлинкәне үлчәсәң, ул күбрәк, ә монда бер, ике, өч кашык ул әзрәк, ләкин Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен биргән. Менә шушы Рамазан ае бәрәкәт ае, җәмәгать. Без аны да аңлыйк, чөнки шайтан мәлгун ләгънәтуллаһ алейһи юк. Юк, Аллаһу субханаһу ва тааля Җибраил алейһиссәламне, иншалла, 12 апрель кич җибәрә. Җибраил алейһиссәлам шушы иблисны таба, әмма нишләтеп суга ташлый ди. Төрле риваятләрдә, әлбәттә, төрлечә килә, ләкин ул юк, җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ, үзебез Гаиләбез, күршебез, туганнарыбыз, якыннарыбыз, менә шуны җәмәгать, шушы бәрәкәтен без туздырмыйк, чөнки Рамазан ае бик тиз үтә. Менә бөтенебез кемнәр ураза тоткан, беләбез. Әмма ураза тота башладың гына, таравихларны укый башладың гына, иртәгә гает. Бик тиз үтә. Бик тиз үтә. Шуңа күрә бу кадерле кунакның бәрәкәтен дә җәмәгать без файдаланыйк. Әгәр дә ки бар, дөнья, төрле хәлләр булырга мөмкин. Әнә бездә дә шундый күрше бар, менә сөйләшеп булмый аны менә. Булмый, гел менә нәрсәдер. Шуңа җәмәгать талаштың икән, бәлки менә Рамазан аена хәтле булмаса, шайтан бар бит, ураза аенда дуслашыйк. Әзрәк-әзрәк нишләтик? Мәсәлән, туганнар арасында да булгалый. Менә без мәчетебездә васиятнамә дигән конкурс уздырабыз. Аллаһның рәхмәте белән катнашыгыз, кирәк. Әлбәттә, ул васиятнамә дигәч, халык куркып китә. Хәзрәт, ничек ул? Ниятебез башка, халык өйрәнсен. Чөнки пәйгамбәребез әйткән, хәтта язмыйча йокларга да ятмагыз, ди. Менә васият. Шунда бер әби васыятен китергән, үз атасының васыяте, ул имам иде. Әмма 60 нчы елларда вафат, 60 нчы еллар, җәмәгать, күз алдыгызга китерегез. Ул вакытта балаларын җыеп, шушы васыятьнамә язып калдырган. Анда сиңа квартир, сиңа өй, шундый сүзләр дә юк. Анда әллә нәрсә дә булмагандыр, авылда яшәгәннәр шунда яза, кызым, улым, туганым, дустым, намазың булсын, уразаң булсын, нәрсә булсын. Менә без, муллалар, 1000 мәртәбә ураза тот дип әйтсәң дә, ул бәлки ишетер, бәлки ишетмәс. Ләкин әнисе, атасы, бабае, әбисе язып калдырган икән, ул аны җылап-җылап ураза тотар. Шулаймы, җәмәгать? Чөнки әнисе юк, ул аны ярата. Ул аны сагына. Һәм әнисе анарга әйткән, улым, ураза тот, язып калдырган. Менә шушы, җәмәгать, рухи ягыннан булган булса, шундый теге мал-мөлкәт, әлбәттә, ул үзенчә, ләкин менә рухи ягыннан без шушы васыятен языйк. Шунда, җәмәгать, бездән соң менә бәрәкәт тә калсын, бәрәкәт, уңышлар да калсын. Чөнки менә бәрәкәтсезлек Күрәсездер, сезнең күршеләрегездә бардыр, олылар киткәч, болар өйләр өчен, заборлар өчен талаша башлый. Бер мәеткә чакырдылар. Әниләре вафат, әле әбиләр юа башламаган, кызлары картиннарын стенадан салдыра. Бу мин бүләк иттем, ди. Бу мин бүләк иттем, дип картиналарны алып китәләр. Җәмәгать, менә ураза, бәрәкәт ае. Әгәр дә шундый туганнар арасында, әү дуслар арасында нинди ызгылар, тавышлар чыккан икән, аралашмыйбыз икән, ураза хәтле булдырып булмаса, менә ураза аенда шайтан юк. Шайтан юк, анда без дуслашыйк, чөнки Рамазан аенын бәрәкәте бик зур. Бөтен яклап, Алланың рәхмәте, бөтен яклап. Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә аны, әлбәттә, мин табиб түгел, табиблар аны сөйли, теге ашказаны өчен файдасы, бәрәкәте бар, йөрәге өчен, каны өчен, башка әйберләре өчен. Ул бик күп, Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә, әлбәттә, ул бәрәкәтләрен бирә. Ләкин, җәмәгать, без үзебез менә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә акыл биргән, без шушы бәрәкәтле вакытларын, Рамазан ае вакытларын бузга, бушка туздырмыйча, анын бәрәкәтен күрик. Мәсәлән, кемдер китап яза, ник шушы китапны бетерә алмый, бетерә алмый, ау берәр васиятен яза, башка әйберен, менә Рамазан аенда аны бетереп була, җәмәгать. Башка вакытта шайтан котыртса, монда бетереп була. Әү башка берәр әйбер. Менә шуңа, шуңа күрә Рамазан ае Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва әйтә, бәрәкәтле ай. Бик бәрәкәтле вакытлар. Ул 29-30 көн генә, шуңа күрә без аны файдаланыйк. Файдаланыйк, ул көннәр бик тиз үтә. Бик тиз үтә, җәмәгател мөслимин. Шулардан тыш Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә искә төшерә, ул хаталар гафу ителә торган вакыт. Әмма без хәдис шәрифләрдән беләбез, беренче ун көн рәхмәт көннәре, икенче ун көн мәгъфират һәм аннары газаптан котылу, ягъни җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, шушы Рамазан аенда без кулларын күтәреп, Аллаһ Тәгаләдән истигъфар, тәүбә кылсак, Аллаһ Тәгалә кабул итә. Гөнаһларыбызны гафу итә. Ләкин гөнаһлар, җәмәгать, аны беләсез, ике төрле бар. Ике төрле бар. Гөнаһлар бар, кайсылар Аллаһу Субханаһу ва Тааля гафу итә, ә гөнаһлар бар, кайсыларга Аллаһу Тааля кысылмый. Кешеләр үз ара хәл иткәнчә. Әгәр дә, мәсәлән, минем белән күрше арасында нәрсәдер бар икән, Аллаһ Тәгалә керми анда, шушы ике күрше шушы үз эшләрен хәл иткәнче. Ә ул туганнар арасында. Шуңа күрә гөнаһлар төрле. Әйе, мәсәлән, кемдер тәмәке тарта иде, ә ул салгалый иде, Я Раббым, гафу кыл дип, Аллаһ Тәгалә аны гафу итә, чөнки ул шәхси аныкы. Ул кылган ул гөнаһын һәм беркем аныкы нишләтмәгән. Ә менә ике кеше арасында булса, Ә ир белән хатын арасында җәмәгать, ул вакытта, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә ди, шушы кешене гафу итмәс. Менә кемгә золым китердек, кемне рәнҗеттек, ул кеше безне гафу иткәнче, аның янына килеп, гафу кыл дип әйткәнче һәм ул безне гафу иткәнче Аллаһ Тәгалә гафу итми. Шалтыраталар, киләләр, җылыйлар, хәзрәт ди, менә кайчандыр кемнәндер әйбер алдым, сорап алдым. Вакытка дип. Ләкин вакытлар хәзер дистәләгән ел үткән. Кире шушы әйберен бирим әле дип ул кешене таба алмыйм. Дөнья бит бар. Әмма булгалый. Кемдер анда бер әби шалтырата, хәзрәт, кашык алган идем күршедән, каядыр кайчандыр коммунальный квартирада бергә торганнар. Шушы кашык ди, хәзер дә ята күз алдымда, менә өстәлдә ди, аны ничек кире бирим микән? Менә ике арада. Ике арада. Шунда җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә фурсат бирә. Без эзләп-эзләп карыйк. Әгәр дә үзе дә юк бу дөньяда, туганнары да юк бу дөньяда, ул вакытта җәмәгать аны берәр мескен ятимгә, мәчет мәдрәсәләргә хәер итеп бирү хәерлерәк. Бездә калмасын, чөнки Аллаһу субханаһу ва тааля безне бастыргач, Рөстәм, Мин Хайдар улы, дип әйткәч, мин чыккач, һәм син бит шушы әйберне алдың, кире бирмәдең дигәч, сорау чыккач, Я Раббым, эзләдем, тырыштым, гөнаһым бар, кабул итәм, таба алмадым, шушы калган әйберем, менә, мәсәлән, Кукмара мәдрәсәсенә бирдем. Һәм Аллаһу субханаһу ва тааля, иншалла, бәрәкәтен бирсен. Шуңа җәмәгать, ул бар, ул һәрберебездә бар. Һәрберебездә бар, аны искә төшереп, карап, чөнки Аллаһу субхана ва тааля Коръәни китабында безгә искә төшерә, менә кич белән ди, йокларга ятканда үз-үзеңнән хисапны ал. Әмма монда бухгалтерлар бар бит, теге дебет кредитны китер ди. Чөнки аннан соң Аллаһ Тәгалә дебет кредитны китерә. Менә без, әлбәттә, яшь вакытлар, совет чоры, башка нәрсәләр булгандыр, аны искә төшереп, менә әкрен-әкрен шушыларын рәтләп хәл итеп бетерергә һәм Раббыбыз Субханәһү вә Тәгалә алдына баскач, иншалла, рәхмәт. Алла алдына баскач, иншалла, җавап бирерлек булсын иде, я Раббым. Бик каты акырсам әйтерсез, ярыймы? Һәм шулай ук җәмәгать Расулыбыз дәвам итә, ул айда дугалар кабул итә торган вакытлар бар. Гомумән Рамазан дугалар кабул итә торган вакыт. Шунда җәмәгател мөслимин әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, менә сездән, Кукмара халкыннан мин һәрвакыт гаҗәпләнә идем. Сез бик тырыш халык. Бик тырыш халык. Һәм үземчә бит менә шушы тырышлык каян микән, ничек микән, мулла бит дин күзлегенә гел чыгарам, болар әйтә, үземчә бер-берсенә дога кылалардыр. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә безне өйрәтә, үзеңә сорау алдыннан, Я Раббым, миңа яхшы эш бир, Я Раббым, исән-саулык бир дип әйтү алдыннан башкаларга сора ди. Я Раббым, эшсез калган кешеләргә эшләрен бир, Я Раббым, авырткан кешеләргә шифаларын бир дип һәм миңа да бир дип сора ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм өйрәтә. Менә Рамазан ае, бәрәкәт ае, җәмәгать, без үзебезгә шушы менә хаҗга барганда бит хаҗиләргә список яза, язабыз бит. Список. Әмма менә Кәгъбә янында, Гарәфә тавында шуны, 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 хөрмәтле Радиф хәзрәт безгә сыра әле дип список бирәбез бит анарга теге садакасы белән. Бирмисезме? Барса бирегез, бик файдалы әйбер. Садакасын онытмагыз. Шунда җәмәгать менә без дә уразага әзерләнү ниятеннән без дә шушы үзебезгә список ясыйк. Нинди менә, нинди әһәмиятле догаларыбыз, нәрсә телим? Нәрсә Раббыбыз Алладан мин телим менә гомумән бу дөньяда, менә шәхсән үзем, әмма менә һәрберебез нәрсәне мин Аллаһ Тәгаләдән сорыйм? Сәхабәләр ридвануллаһи алейһим нәрсә әйтәләр? Без ди хәтта сандалик шушы аяк кием кигәндә дә, аны бәйләгәндә дә дога кылып бәйли идек, Я Раббым, рөхсәт бир шушы сандаликны киеп йөрергә. Гади әйбер. Без менә аяк кием кигәндә дога укыйбызмы? Аллаһ Тәгаләдән сорыйбызмы? Теге шикле җиргә чык керсәң, берәр кадак тотмадылар микән дип карыйсың, әлбәттә. Ә дога юк. Менә Расулыбыз саллаллаһу алейһи сәхабәләрен шу хәтле өйрәткән, сәхабәләр ридвануллаһ алейһим шулай итеп дога кыла иделәр. Аллаһ Тәгаләдән шушы гади әйбер эшләгәндә дә сорый иделәр. Без дә үзебезгә менә мин нәрсә телим Аллаһ Тәгаләдән? Нәрсә телим? Әйе, менә һәрберебездә миллион дога, әмма исән-саулык, балаларга бәрәкәт, бөтенесе тулы иман белән бу дөньяда яшәп, лә илаһ иллаллаһ дип әйтеп бу дөньядан китәргә яз дип бөтен догалар, менә шушыларым да җәмәгать сезгә домашний работа, задание. Әмма кәгазьне алып, өегездә менә Рамазан аенда нинди догалар, гомумән мин Аллаһ Тәгаләдән нәрсә телим? Әһә, үземә, хатыныма, балаларыма нәрсә кирәк, оныкларга нәрсә кирәк, ипотеканы япсыннар, эшне тапсыннар, уку яхшы гына тәмамлансыннар, диплом эшен язсыннар, башка нәрсәләр, менә нәрсә, нинди әйберләр һәм чөнки уразада кабул. Кабул, әлбәттә, Кадер кичәсе аерым. Кадер кичәсе аерым. Әлбәттә, көн саен ифтар алдыннан Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бөтен догалар кабул. Бөтен догалар кабул. Шуна җәмәгатүл мөслимин үзебезгә менә план, шушы дога Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит, иннәмәл әгъмалу бинният. Һәрбер гамәл нияттән тора. Әгәр дә нәрсә сорарга белмибез, әйе, без намаз саен сорыйбыз арвахларга, әти-әниемә, әби-бабайларыма. Ләкин менә без шушы планны зурайтыйк. Рамазан. Чөнки ураза килә. Ураза килә. Без гади вакытта кыла торган әйберләрне әзрәк зурайтыйк. Күршебез өчен дога кылмый идек икән, күршебез өчен дә дога кыла башлыйк. Ватаныбыз өчен дога кылыйк, Кукмара өчен дога кылыйк. Шуларын кертик. Менә, мәсәлән, нәрсә телим? Мин телим, безнең урамда асфальт салсыннар. Аны, әлбәттә, салучы главадыр, әлбәттә, салучы дорожниктыр, башкалар, ләкин күңелләренә салучы кем? Алла. Аллаһы Тәгаләдән сорыйк. Ураза килгәч, әлбәттә, иншалла, Аллаһы Тәгаләдән сорыйк, Аллаһы Тәгалә бирер. Бирер. Ә без бит хат язабыз, асфальт сорыйбыз, ремонт сорыйбыз, тегесен, бусын. Ләкин иң ахырыннан кайчан булмый да булмый, я Раббым, кайчан бирәсең икән дип дога кылабыз. Ә без догадан башлыйк. Догадан башлыйк. Чөнки бөтен догаларны Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда кабул итә. Ураза, менә бүген мин бит гаилә мәчетенең имамы. Бездә бүген кунак булган иде, табиб. Хатын-кыз инде хатын-кызларны җыйдык. Хатын-кызларга бу намаз укучы, теге уразаны белүче, Аллага шөкер, шушы уразаны ничек әзерләнергә тиб ягыннан, шушы медицина ягыннан шуны сөйләгән. Шунда әзрәк кенә, хәзер бит прямой эфирлар, тыңлап алдым теге хатын күрмәгәндә. Нәрсә микән сөйлиләр анда, хатын-кызлар нәрсәгә өйрәтәләр микән? Һәм бик ошады бер сүз, нәрсә йоклау турында сөйләгән бу. Менә без бит теге картайгач бик йоклап булмый дибез, уянабыз, особенно менә шушы чир үткәч, теге менә шәхси мин үзем төнлә бер өч футболканы алыштырам. Нәрсәләр менә нишләптер шулай ул һәм ул өйрәтә, ничек ятырга, һәм бөтенесен ничек Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйткән, утларын сүндерергә, нишләтергә. Ә без бит хәтерлибез, Расулыбыз вакытында лампочкалар юк иде, теге шәмнәр, аннан соң гына керосинка бит шулар сүндерә иделәр, кап-караңгыда йоклый иделәр. Ә без барыбер утны кая булса да, кухняда булса да калдырабыз, якты булсын, теге абынмаска, нишләтмәскә һәм аннары нишләптер йоклап булмый дип, менә шуны сөйли-сөйли ул медицина ягыннан. Һәм шунда җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы йокы турында әйткән нәрсә ураза тотучы кеше йокласа ди, анын йокы гыйбадәт ди Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә әгәр дә без Рамазан аенда, әлбәттә, намазларын укып, бөтенесен теге сәхәргә уянып, кайбер сез сорау бирәсез бит, хәзрәт, хәзер бит бик иртә булыр сәхәр. Сәгать икеләрдә, берләрдә сәхәр тамам. Ярый микән, без, безгә бит иртән җидегә эшкә, алтыга эшкә, ярыймы кич белән ашыйм да и йоклыйм. Йоклыйм. Ул шушы сәхәр вакыты турында сүз бармы, җәмәгать? Чөнки сәхәр турында аерым хәдисләр бар. Сез аны беләсез, кая анда бәрәкәте бар, анда дога кабул, аннан шул шушы сәхәр тәмамнан соң вакытлары кергәч, намаз вакытларында нәрсә? Бу гади теге рөхсәт ителгән вакыт турында сүз бара. Шунда ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә шушы ураза тотучы Анын йокы гыйбадәт, ди. Ул хадисны, җәмәгать, мин беренче күргән идем. Анынча үзебез турында, менә шәкертләр турында укый идем. Шәкерт, гыйлем ала торган шәкерт, ул ди, йоклаганда анын йокы гыйбадәт. Монда ураза тотучы да анын йокы гыйбадәт, җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә карагыз, хәтта көндез эшлисең, тырышасың, төнлә йоклыйсың, шушы төнлә йоклаган вакытта Аллаһы Тәгалә безгә савапларын бирә. Әҗерләрен бирә. Бу бик зур әйбер. Бик зур әйбер, җәмәгать. Иншалла, без шунардан, иншалла, теге файдаланырга тырышыйк. Һәм дәвамында Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә искә төшерә, менә хадисын хәтерлисез бит, кая Расулыбыз әйтә, әгәр дә син ураза килеш, сине ачу китерсәләр, инни саим, мин ураза тотам дип җавап бир. Әмма ачуланмаска, нишләтмәскә, шул хадистән галимнәребез бик күп хикмәтләрен чыгаралар. Бу икенче хадистә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм тарафыннан нәрсә әйтә? Ураза тотучының эндәшмәү, Телне тоту, авызны ябык тоту, ул ди тәсбих. Ул ди тәсбих, җәмәгать. Карагыз, әлхәмдүлилләһи раббил әләмин. Әгәр дә Рамазан аенда без әллә нинди янда телефоннар аша сөйләшмичә, ла-ла-ла-ла дип бөтен политиканы чәйнәмичә, авызыбызны ябык тотабыз икән, ул тәсбихыбыз. Ул тәсбихыбыз, ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әлхәмдүлилләһ, менә уразаның нинди дәрәҗәсе, нинди бәрәкәте, җәмәгать, без шуңа күрә менә шушыларын үзебез дә, менә гаиләләрне дә уразага әзерләгәндә балаларыбызны, оныкларыбызны бу әйберләрне искә төшерик. Әлбәттә, мин гади әйберләр әйтәм, сез белә торган әйберләр. Иң беренче үземә искә төшерәм. Ләкин төп максат нәрсә, менә ничек без шәхси мин, гаиләм ничек уразага әзерләнә? Ничек уразага әзерләнә? Шуңа күрә эндәшмәү, теге сүз әйтмичә тору ул безгә муллаларга иң авыр. Без гел нәрсәдер сөйлибез, кемнедер чәйнибез, нәрсәдер әйтәбез. Менә ул безгә җәмәгател мөслимин, әлбәттә, мин иң беренче шәхсән үземә әйтәм, шушы телебезне уразада саклау, ул тәсбих. Ул хәдисен сез беләсез, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, ураза тотучы ике тапкыр шатланыр ди. Ике тапкыр шатланыр, берсе ураза ачканда, ифтар вакытында, кайчан рәхәтләнеп сулар эчеп, әмма шулай ух дип көч керә, тагын бер көн ураза тота алам, ашамыйча да дип уйлый башлыйбыз. Һәм икенче, Алла каршында. Алла каршында, кайчан Алла каршына баскач, Раббыбыз Сүбхәнәһү вә Тәгалә Ар-Райян җәннәтләре капкаларын күрсәткәч, Удхулүһә, керегез, дип әйткәч, кеше шатланыр, ди, үз савапларын, нәрсәләрен күргәч. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать. Ләкин менә шушында Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм башка хәдис шәрифләрен безгә искә төшерә. Нинди хәдисләр? Сезләрдән, ди, сезләрдән, менә без, Без, ди, тулы иманлы булмыйсыз, әгәр дә башкаларга шатлык, башкаларга яхшылык китермәсәгез, ди. Анда исәнләшү турында хәдис бара, ләкин шушыннан җәмәгать галимнәребез башка хикмәтләр дә чыгара. Менә мин ифтар ашыйм, мин үземне шатландырам, әмма эгоизм. Менә шушында җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейһи безне өйрәтә бит, үзең шатланган вакытларында башкаларны да шатландырырга язсын, я Раббым. Бер кеше булса да, үзебез менә әби белән, хатын белән, бала белән өйдә үзебез генә авыз ачабыз икән, туганыбызны, берәр күршебезне, әлбәттә, хәзер коронавирус, күп мәҗлесләр җыярга бик ярамый, шушында җәмәгать бер кешене дә чакыртып, аны белән бергә, аны да шатландырыйк. Аны да шатландырыйк, җәмәгать. Хәзрәт, менә хәзер бит ашлар уздырырга булмый, хәзер бит чир йөри, акчабыз да юк, пенсиябез дә бәләкәй, нишлим? Менә бер кеше үзең ашый торган ризыкны менә икегә бүлеп анарга да бир. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен дә бирер. Шунда ук җәмәгатүл муслимин икенче хәдискә туры киләбез, без кешене шатландырабыз. Әмма шатландырабыз һәм иншалла аның догасы да кабул була. Расулыбыз әйтә, ул тоткан уразаның саваплары да анарга языла, әлбәттә. Шулай ук шукатлы савабы безгә дә языла. Безгә дә языла. Шунда җәмәгать гаилә мәчетенең имамы булгач, безгә бит гел гаилә, гаилә сораулары белән киләләр. Шунда менә тәэмин итү турында җәмәгать, менә шушы ашату турында. Ашату турында, менә бездә нишләптер татар халкында, мөселман халкында бик таралган бу аерылышу, талаклар бирү. Шуннан соң менә без ирләр гаиләдән качабыз. Үз балаларыбыздан качабыз. Әллә нинди липовый справка ясыйбыз теге алимент әз генә түләр өчен. Мәчеткә дә йөрүче арасында шундый кешеләр бар. Берсе ишеттем, менә шундый бәхәс бара хатыны белән. Хатыны баласын күрсәтми. Бу миңа зарланырга килгән бит, хәзрәт. Бу минем балам, улым. Ул вообще мине белән яшәргә тиеш. Ә ул миңа күрсәтми, менә ул нинди начар хатын. Әһә, икенче якны тыңлагач, хәзрәт ди, ул бит бер тиен дә менә баласына бер аяк киеме дә, бер футболка, бер ипи дә алмый. Шуңа күрә мин әйе гөнаһлы ди, мин шантажировать итә башладым. Күрсәтмим. Күрсәтмим. Үзенчә инде изгелек белән бу әзрәк уянсын, анын баласы бит дип карасын. Бу хәзер моны тыңлый бит, әйтәм, нишләп, синең балаң бит. Хәзрәт, ул ялганлый, мин ди, кайбер вакыт кибеткә кереп, пакет-пакет ризык алам да кертәм ди. И менә алдау турында сөйләштек бит. Әйтәм, син менә үзеңне алдамас өчен, мине дә алдамас өчен, әйдә менә конкрет утыр һәм искә төшер. Айга ничә тапкыр шулай әйтәсең? Ул искә төшерде дә, җылап җибәреп, хәзрәт ди, 2-3 айга бер. Ну ярар, ике пакет. Ул бит ике пакет балага, ну бер атнага, может быть, җитәр. Ә син әйтәм, өч ай. Шуңа күрә менә шушы ашату, шатландыру, тәэмин итү, балалар мәсьәләсендә дә, әгәр дә мин ресторанда ашыйм икән, минем балам да ресторанда ашарга тиеш. Менә ну шул теге тигезлек булырга тиеш. Әгәр дә мин коры ипи ашыйм икән, ул менә алимент мәсьәләсендә минем балама да шушы коры ипи ашарлык булсын. Ягъни тигез үзем нәрсә ашыйм, үзем әгәр дә алтын әйберләр киеп нишләтеп йөрим икән, балам да шундый булырга тиеш. Менә ул тәэмин итүдән, ягъни әзрәк уразадан киттем, ләкин бик авырта, кайчан без, ирләр, мужиклар, үз балаларыбызны карамыйча, әллә нинди справкалар, намаз укучылар бит, әстәгъфирулла. Әмма хаҗиләр шулай итәбез, әстәгъфирулла. Шуңа күрә, җәмәгать, безнең бала. Әйе, хатыны белән, элекке хатын белән нинди нәрсә булсын, ничек аерылыштык, нинди скандаллар булсын, ләкин бала гаепсез. Бала гаепсез. Әйе, шантажировать итә икән, ул икенче әйбер. Шуңа җәмәгатүл мөслимин менә шушы кешене шатландыру. Әгәр дә без ураза тотучы ике тапкыр шатланабыз икән, берсе ашаганда, икенче Алла бирсә Алла каршында. Ә әгәр дә ул вакытта күпме менә үзебездә ризык бар, коры ипи икән, яртысын шул күршегә, дустыбызга, туганыбызга биреп, ул да шатлансын. Чөнки, инша Аллаһ, без аны шатландырсак, Аллаһ Тәгалә безне өченче тапкыр шатландырыр. Алла бирсә, догаларыбызны кабул, күбрәк итеп кабул итәр. Чөнки үзем турында гына уйламыйм, мин башкалар турында да уйлыйм. Әмма күрше турында, дустым турында, менә шушыны, җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, ул безнең татар халкыбызда бик булган әйбер. Чөнки бөтен җирдә, менә кайчан татар халкы бит таралган, бөтен дөньяга таралган, шул ук Средняя Азия халкы хәзер безгә килә, Шулар аксакаллар белән сөйләшкәндә, һәм ул әйтә, менә сезнең бабаларыгыз, ди, алар һәрвакыт ашатучан иде. Ягъни ризыкны бирә иделәр, ашата иделәр, укыта иделәр кешеләр. Менә Казан басма бөтен дөньяга ничек таралды, бабайларыбыз аша бит. Бабайларыбыз аша. Шуңа күрә без дә менә бу гадәтләрен кире алып һәм аны менә Рамазан аенда файдаланырга насыйп итсен. Файдаланырга насыйп итсен, я Раббым. Теге кем булдыра ала, әлбәттә, зур ашлар уздырып, нишләтеп, булдыра алмыйбыз икән, бер стакан су биреп булса да, күршебезне, туганыбызны, якыныбызны шатландырыйк, җәмәгать. Шатландырыйк, иншаллаһ. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу дөнья максаты турында, менә бу дөнья Тарихын без әзрәк искә төшердек, Адәм алейһиссәлам хатыны белән җәһәннәмдә ярамаган ризыкны ашаган, җимешне ашаган, әмма шайтанның вәсвәсәсе белән аннары Аллаһ Тәгалә безгә монда җибәрә. Һәм без менә Адәм алейһиссәламнән башлап ахыргы кешегә хәтле, ахырзаманга хәтле шушы дөньяда яшибез. Һәм Аллаһу Субханаһу ва Тааля бик хикмәтле сүз әйтә Адәм алейһиссәламгә, нәрсә ди? Сез ди, шушы дөньяда ашар өчен эшләрсез. Дөрес бит? Ашар өчен эшлибез. Җәннәттә теләдең тавык, тавык чыкты, теләдең банан, банан чыкты. Әмма бөтенесе Аллаһ Тәгалә бушка бирә иде. Ә бу дөньяда эшләргә кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кире миңа кайтыр өчен үлерсең ди. Һәм фәрештә җаны ап китәр. Шунда җәмәгатүл мөслимин һәм Аллаһ Тәгалә башка аяти кәримдә Коръән китабында нәрсә ди? Шушы дөньяда яшәгәндә нәрсә телисең, шуны эшлә. Менә любой. Любой нәрсәне эшлә. Гөнаһмы, нәрсә, менә нәрсә телисең. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Онытма, син кире Аллаһка кайтасың. Менә җәмәгать, без кире ал Раббыбыз Аллаһка кайтабыз. Бөтенебез. Ата-аналарыбыз, әби-бабайларыбыз кемнәр инде киткән, Аллаһ Тәгалә җәннәтләрдән илларын бирсен, җәһәннәм утларыннан сакласын иде. Менә һәрберебездә шушы гамәл дәфтәре. Гамәл дәфтәре, җәмәгать, менә тагын бер кат сезгә әйтәм һәм сорыйм, менә шушы гамәл дәфтәре ул бит язылган. Ул безнең хәтердә дә бар. Әйе, хәзер картайдым, күп нәрсә хәтерләмим, ләкин ул барыбер хәтердә бар. Менә шушы җәмәгатүл мөслимин Рамазан ае ул җәһәннәм утыннан котылу ай. Ягъни Аллаһу Субханаһу ва Тааля, иншалла, ураза тотучыларны җәһәннәмгә ташламас. Алла бирсә, без шуларга ышанабыз, шуна Раббыбыз Алладан сорыйбыз. Ләкин җәмәгатүл мөслимин менә шушы җәһәннәмгә китмәс өчен без гөнаһларыбызны тәүбә итәргә тиешбез. Булгалый, Алла сакласын, безнең яшьләр арасында утыралар яшьләр, чәй эчеп һәм сөйләшә-сөйләшә шайтан боларны котырта бит. Болар элекке гөнаһлар белән мактана башлыйлар. Менә без элек шулай итә идек, болай итә идек, тегеләй итә идек. Җәмәгать, гөнаһың бар икән, аны сөйләргә ярамый. Нәрсәдән ярамый? Нәрсәдән, җәмәгать? Чөнки менә мин сөйләдем, ул шәһид була. Җәһәт кыямәттә Аллаһ Тәгалә мине бастыргач, һәм иншалла тәүбәләремне кабул итеп, бәлки гафу иткәндер ул гөнаһын, ләкин шушы кеше шәһид буларак әйтер, Я Рабби, аның гөнаһы бар иде. Нишләп син аларга җаза бирмисең дип, син бит гаделле. Шәһадәт кылыр җәмәгать. Шуңа күрә гөнаһым бар иде икән, ләм-мим аны әйтмәскә, Раббыбыз Алладан җылый-җылый тәүбә итәргә. Әгәр дә ул башка кеше белән ике арада булган әйбер икән, шуны бетерергә, калакны алдым, кашыкны алдым икән, ничек булса да кире бирергә. Үзе бу дөньяда юк икән, бала-оныкларына, туганнарына бирергә, менә мин әниегездән, әбиегездән алган идем, рәхим итеп, кабул итегез. Әлбәттә, менә шушы ураза ае безне җәһәннәм утыннан, иншаллаһ, коткара торган ай, Алланың рәхмәте белән, шуны без онытмыйк. Шуны без белик һәм шуңа күрә менә шушы гөнаһларыбызны барлап, җылап, тәүбә итеп, Я Раббым, беркем ишетмәсен, белмәсен, беркемгә сөйләмәскә, менә аны иң беренче үземә һәм яшьләр, әлбәттә, яшь вакытында төрле әйберләр булырга мөмкин. Төрле әйберләр булырга мөмкин, ләкин гөнаһ турында сөйләмәскә. Эчтем, ырладым, тагын нәрсә, аларны ләм-мим, менә син беләсең, Аллаһ белә, башка беркемгә сөйләмәскә. Тәүбә итәргә. Шуңа күрә ул тәүбәнең беренче сыйфаты, без аның турында онытабыз. Онытабыз. Онытырга, җылап-җылап, Я Раббым, гафу кыл дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга, Я Раббым. Һәм ураза ае, бәрәкәт ае без әйткән идек, җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, менә шушы бер теге кисәк ипи белән булса да кешене шатландырыйк дигән сүз нәрсәдән әйтәм, җәмәгать? Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдис шәрифләрендә әйтә, әгәр дә гади вакытта безгә бер гамәлгә ун әҗер савабы ун мәртәбә күбәйсә, ул шушы Рамазан аенда 700 дип, хәтта башка риваятьләрдә күбрәк тә савабы килә. Менә бер стакан су чыкыр әйтәләр дә сезгә. Бер чыкыр су бирдек, шуны җәмәгать 700 чыкыр бирдең шикелле. Бер кисәк ипи бирдек, 700 шикелле. Башка вакытта аны җыеп булмый бит. Аны хәтерлисез бит, теге Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына сәхабәләр киләләр. Фәкер сәхабәләр үпкәләп, чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм ул теге өйрәткән сәхабәләргә менә сәхабәләр сорыйлар, я Расулилла, байлар зәкят бирә, байлар садака бирә, савабын җыялар, җәннәткә керәләр, ә без мескеннәр, бездә акча юк. Расулыбыз шунда бит тәсбихны, менә намаздан соң тартабыз бит тәсбихен. Субханаллах, альхамдулилла, Аллаһу акбар, шуны өйрәтә. Менә ди ул сезнең садака булыр ди. Аннан соң үпкәләп киләләр, я Расулилла. Байлар да тәсбих тарта башлады. Садакасын да бирә, тәсбихын да тарта. Әмма икеләтә савабын ала. Менә ураза да нәкъ шушы җәмәгать акчабыз юк. Мөмкинлекләребез юк, ләкин Аллаһу субханаһу ва тааля мөмкинлек бирә 700 мәртәбә, 1000 мәртәбә, иншалла, савабын алырга. Менә аны искә төшерегез, гади кешеләргә мин ничек аңлатам, ничек микән ул ди, намаз кабул булырга мөмкин, кабул булмаска мөмкин. Ничек ураза кабул булырга мөмкин, кабул булмаска мөмкин. Менә шул бер әйберне, бер намаздан без 100 процент савабын ала алабыз. Бер намаздан. Бер намаздан без 700, менә Рамазанда, уразада 700 процент савабын ала алабыз. Ноль да ала алабыз. Әйе, галочка булыр, укыды бу. Ләкин савабы юк. Уразада да шулай булырга мөмкин яме. Шуңа күрә менә тырышып, нитеп, ай буе көчсез, хәлебез бетә, авызыбыз кибә, а де-факто ноль. Менә шуларга калмаска янә. Шуңа күрә әзерләник уразага. Әзерләник. Телебезне дә, гамәлләребезне дә, уй-фикерләребезне дә, гаиләбезне дә шушы уразага әзерләник. Әзерләник. Һәм сезгә зур үтенеч, шәхси нинди үтенеч, җәмәгать, иншалла, Ураза, Алла бирсә, исән-сау булып күрергә насыйп итсен, гаеткә килергә насыйп итсен, гөнаһсыз килергә насыйп итсен. Менә гает бәйрәмнәрен без дәрәҗәсен бирик аларга, җәмәгать. Без тиешле дәрәҗә бирик. Һәм, иншалла, менә без, әлбәттә, яшь муллалар, ләкин үз гомеремездә безгә ул заманнарын күрергә насыйп итсен, кайчан Корбан бәете бәйрәме, Ураза бәйрәме хотя бы Яңа ел белән теге шәһәрдә, Кукмарада, Казанда тигез булсын иде. Әлбәттә, безнең өчен ул биегрәк, ләкин менә бөтен халык өчен. О, бүген нинди бәйрәм! Корбан бәйрәм, Ураза бәйрәм, бөтен шәһәр гу итеп бәйрәм итсен иде, я Раббым. Хәләл рәвештә, әлбәттә. Шул дәрәҗәләргә шуны да булдырыр өчен безгә гаиләдән башларга кирәк. Гаиләдә шушы балаларыбызга әзрәк бүләк бирик бәйрәмдә. Менә иртәгә җомга, ике гаеттән дә биегрәк, ике гаеттән дә биегрәк, аны да эшлик, җәмәгать. Эшлик, Алла Тәгалә бәрәкәтен бирсен, унышын бирсен. Күп сөйләдем, ачуланмагыз. Инде Раббыбыз Аллаһ Рамазан аена исән-имин килеп җитәргә һәм шушы Рамазан аен уразада үткәрергә һәрберебезгә насыйп ит. Вәгъдә ителгән әҗер-савапларыңны алып, шушы дөньяда да, Әле Раббыбыз Аллаһның иминлегендә яшәп һәм ахирәттә дә, иншаллаһ, җәннәтендә очрашырга насыйп булсын. Ну, Рөстәм хәзрәт, Америка сыеры ясыйк инде, теге бер ашатсак та ике эшләтәбез, шуңа күрә мосафирның догасы кабул, сездән бер дога инде, я, иншаллаһ. Илаһи амин, Раббана тәкаббәл минна вә туб алейна я тәвваб рәхим, я Раббым, я Раббым, шушы сөйләнгән вәгазьләрен кабуллардан кылып, я Раббым, Алла шушында килә алган һәм килә алмаган кардәшләребезгә бәрәкәт уңышларын бир, я Раббым. Зәхмәттән, чирдән, шушы яңа чыккан чирләрдән һәрберсен сакла, я Раббым. Һәрберебезгә исән-сау булып, Рамазан аен каршы алып, я Раббым Алла, Синең ризалык өчен таравих намазларын уздырып, ифтар ашларын уздырып, я Раббым Алла, ураза тотып һәм гаеткә гөнаһсыз килергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, Кукмарага, я Раббым, районына бәрәкәт уңышларын бир, һәрбер мәчеткә бәрәкәтләрен бир, я Раббым. Халкыбыз динле булсын, халкыбыз гыйбадәтле булсын, халкыбыз уразалы булсын, я Раббым. Раббана гфир ләнә вархамна, Раббана атина фид дөнья хәсәнә, ва фил ахирәти хәсәнә, ва кина азабән нар. Аллаһу әкбәр. Аллаһ разый булсын, кабул.